Һәр нәрсәнең үз вакыты бар диләр. Гыйнвар айы димәк урамда кыш, кояш икән димәк көн. Әгәр мине күрәсез икән, димәк, хәзер музыкаль каймак хит парады башланып китәчәк. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, мин Лилия Хайруллина сезне сәламлыйм. Берничә мизгелдән музыкаль каймак хит парадына атналык нәтиҗә ясарбыз һәм катнашучыларның нинди кышкы спорт төренә өстенлек бирүен дә белербез. ТМТV каналыннан аерылмагыз. Музыкаль каймак хит парадын шәп клип һәм җыр белән башлап җибәрәбез. Рената Тей сезнең экраннарда пәйда булганчы бер кызыклы факт җиткерәм. Кыш көне бар кешедә ни эшли? Әлбәттә, чана шуырга бара. Чөнки анда өйрәнеп торасы юк. Чанага утырдың да таудан шуып төштең. Ләкин чанада шуу да бик файдалы булып санала икән. Чөнки шул чананы кире тауның иң бөек ноктасына алып менергә кирәк. Үзегез беләсез, тауга менгәндә бик авыр. Шул рәвешле аякларга шәп кенә зарядка була. Тормышта да авыр мизгелләр булса да, тауга менгәнне күз алдына китерегез. Ә менеп җиткәч, җиңеллек сизгәнегезне истә тотыгыз. Ренатаның җыры да шул хакта. Бергәләп тыңлыйбыз һәм карыйбыз. Қараға көмілсә кинәттән, үзіңдә аңламас әрнуің, шайпалып түгілсә йөрәктән. Юғалма, юғалтма үзеңне, қан сарқып тұрса ярадан. Сен җиргә яшәргә килгәнсең, алға бар, артыңа қарама. Юғалма, юғалтма өзіңді, қан сарқып тұрса ярадан. Сен жерге яшәргә келгәнсең, алға бар, артыңа қарама. Жаныңны тапларлык, нахакка төрсәләр бер вакыт. Язмышның бу керле уянын, булмаса һич кенә туктатып. Югалма, югалтма үзеңне, кан саркып торса ярадан. Син җиргә яшәргә килгәнсең, алга бар, артыңа карама. Юлыңны дәвамлы итәргә, иң соңгы сулышын алганда, көч ал син өметтән үрелеп, бары тик югалма, югалма. Югалма, югалтма үзеңне, кан саркып торса ярадан. Син җиргә яшәргә килгәнсең, алга бар, артыңа карама.
киләсе резидентыбыз Арсланы кышны бүтән күңеле белән яратырга тырышса да, барыбер зарыгып җәйне көтә икән. Шулай ук Арсланы төшеп калганнардан түгел, кызы фигуралы шуу белән шөгыльләнгәндә, аның белән тимер аякларда да шуарга өйрәнгән. Ләкин иң яраткан кышкы спорт төре ул машинада йөрү ди җырчы. Арсланның машинада йөрергә яратуын хәзер яңгырашак җырыннан да аңларга була. Сез дә тыңлап карагыз әле. Игътибар экраннарга. Бешит хәзер шуны аңлыйм, солкын карашыңны күрәм, арабызда башка беләм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Такси алга чаба, ерагая безнең ара. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Чакырма мине бүтән, соңгы өмет сүнгән күптән, саубуллашып тора алмыйм, яңа таңнарыма атлыйм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Бу атнада 8-нче позицияны яулаган җырчы Алия Мөбәрәкованы каршы алабыз. Чана шумырга яраткан Алия быелгы кышта да бу шөгыльдән баш тартмаган. Рәхәтләнеп биек таулардан чанада шуган. Кышкы каникуллары да күңелле узган, якыннары күптән күрешәсе килгән дуслары белән очрашкан. Күптән түгел Алия Мөбәрәкованың яңа елга багышланган җыры да дөнья күрде. Сез дә аны хәзер ишетә аласыз. Яңа ел
іләшә. Яңа елға емләр істеп, қорылар жемелі дәшә. Келесі ел яңа ел ул, күңілем сиңа дәшә. Яңа ел, яңа ел, елда шулай бізге келә ул. Шатлыкларың, бәхетләрің белән, келсин бізге, келсин яңа ел. Шарлар ілінген, янәшәсе бәйрәм кеше, шатлык белән күмелгән. Бәйлән, бәйрәм җыры, куллар кулга тотынган. Киләсе ел яңа ел ул, кабатлыймын күңелдән. Яңа ел, яңа ел, елда шулай безгә килә ул. Шатлыкларың, бәхетләрең белән, келсин безгә, келсин яңа ел. Яңа ел килә, бүләкләр алып килә. Бәхет, шатлык, байлык, барыбызга да бүген бүләк итә. Яңа ел, яңа ел, елда шулай безгә килә ул. Шатлыкларың, бәхетләрең белән, келсин безгә, келсин яңа ел. Яңа ел, яңа ел, елда шулай безгә килә ул. Шатлыкларың, бәхетләрең белән, келсин безгә, келсин яңа ел. Мунча керергә яратучылар да кыш көнен зарыгып көтә ала. Ни өчен дисезме? Динара Сәйдбатталова мисалында аңлатып китәм. Җырчы кайнар мунчадан соң урамга чыгып кар өстенә сикерә икән. Бу минем иң яраткан кышкы спорт төре ди ул. Кемнәр шулай эшләргә ярата? Димәк, сез Динара командасында әлеге спортта сезгә уңышлар телибез һәм Динараның клибын куеп җибәрәбез. Елама син балам, мин киткәчтен, сагышларга салма үзеңне. Язмыш шулай гомер язган икән, сабыр ит, сине бул түземле. Елама син балам, мин киткәчтен, язмышларны бер үк каргама. Мин күкләрдән сине күреп торам, ялгыз калдым диеп уйлама. Елама син балам, мин киткәчтен, язмышларны бер үк каргама. Мин күкләрдән сине күреп торам, ялгыз калдым диеп уйлама. Елама син балам, мин киткәчтен, авыр булыр сиңа сыгылма. Син дә миңа дуга укып торсаң, минем хәлләр яхшы булырлар. Иртән иртүк тәрәзәңә килеп, җилләр булып тәрәз кагырман. Балаларым сау сәламәт дип, мин җаныма дава табырман. Елама син балам, сабыр бул син, тормышыңны кара алга бар. Янә
Янәшәңдә синең туганнарың, сөйгән ярың булыр сиңа бар. Мин күкләрдән сиңа бәхет теләп, төшләреңә килеп керермен. Авырлыклар сиңа тидермичә, янәшәңдә саклап йөрермен. Мин күкләрдән сиңа бәхет теләп, төшләреңә килеп керермен. Авырлыклар сиңа тидермичә, янәшәңдә саклап йөрермен. Авырлыклар сиңа тидермичә, янәшәңдә саклап Телевизор караучыларыбызны тапшыруның партнеры булган Сочи стоматологиясе белән таныштырасым килә. Материаллары югары сыйфатлы, бәяләре дә тешләми. Чуйкова урамы 27А, Сибир тракты 23 адреслары буенча урнашкан. Телефоннары 216 57 25. Сочи стоматологиясенә рәхим итегез. Елмаеп, көлеп яшәгез, дуслар. Музыкаль каймак хит парадына әйләнеп кайтабыз һәм Салават Фәтхетдиновны җырлатабыз. Gitseme yaşlığım iseme de uzalığan yollarım Çillerde şavlagan, durgayı sayrağan Bana ul minimi de karılarım O zaman yaşlanır, uylanır, doğanır Uzmışa balkı bal, doğanır Yaşında yaşlarga, giderge gitsem de Min rıza tügür şul barımı Karmutlar uyulağan, uğranlar buşağan Yaşlığın balgan küp badaşı O zaman yaşlanır, uyulanır, doğanır Uzmışa balkı bal, doğanır Yaşında yaşlarga, giderge gitsem de Min rıza tügür şul barımı Aynınız dostlarım, min sezeni sağındım Gürledik yaşlıkının uğramı Yaşlıkta uzalığın, yürekte yazılığın Jırların üzdürüp uzarımı O zaman yaşlanır, uylanır, doğanır Uzmışa balkı bal, doğanır Yaşında yaşlarga, giderge gitsem de
Muzikal Qaymoq hit paradining kelesi qatnashuvchisi bu atnada tag'in bir bosqich olg'a ko'tarildi. Gulnora Timirjanova bugun 5-o'rinda. Jircha aytuvuncha, ul qishында jayinda ko'proq jayab yurishga tirishar ekan. Bir qoyada oshiqmishi sof havo sulab, akringina yurudi salomatlik uchun bek foydali. Do'stlar, biz de akringina 19 fevralga yaqinlashib kelamiz. Nibora bir oy vaqt qolib kela. Bu kunni narsa bo'ladi deysizmi? 19 fevralda Saydash madaniyat yurtida 3-chi bolalar premiyasini topshiruv tantanasi o'zashaq. Traditsiya bo'yicha statuetkalar Tatar televideniyasida birinchi muzikal chart natijalari bo'yicha TMTV kanali efirida otna soyin chiqa turgan bolalar ham yosh o'smirlar kliplarining hit paradida qatnashgan yosh talantlarga topshirilashaq. Tantanada laureatlar bilan birga milliy tatar ham boshqa shou biznesining eng yoqdi populyar yulduzlari chiqish yasayashaq. Әлеге ma'lumotlarni esda tutig'iz. Biz sizni Gulnora Timirjanovaga topshiramiz. Мәхәббәткә янып көюләр, кичерәм дип сагынып сөюләр. Һәр кешенең була үз яры,
Җырчы Руслан Трапезников кышын берәр чоңгы комплексына барып кайтырга киңәш итә. Русланның иң яраткан кышкы спорт түрі дә ул сноубордта һәм чоңгыда шуу икән. Җырчының кышны никадәр яратканлыгын белдек, ә хәзер аның клибына да күз салыйк. Руслан Трапезников бу атнада популярлар арасында 4-нче урында. Bek motor sening rasm Esdalik edi menda Yo'qqa chiqdim men ko'pman Azladim Hali oshiq tarazadan Jillarga ochdim ekan Esdaligim yo'q ergan Adashma jillarda Adashma jillarda
Кыш көнендә битне, күзләрне һәм тешләрне салкыннан саклауы җиңелләрдән түгел. Мәсәлән, тешләр буенча без сезгә ярдәмгә килә алабыз. Тешләрегез сызламасын, авыртмасын дисәгез, тапшыруыбызның партнеры булган Сочи стоматологиясе белән сөендерергә ашыгабыз. Кулай бәядән сыйфатлы материаллар. Чуйков урамы 27А, Сибир тракты 23 адресы буенча урнашкан. Телефоннары 216-57-25. Сочи стоматологиясе белән елмаеп яшәгез. Ә хәзер Фирдус Тимаев белән җәй айларына әйләнеп кайтабыз. Һәм TMTV Production командасы белән төшергән иҗат җимешләрен карап үтәбез. Min bitsine ızak gözlerim, şeksiz ufuklardan gittim almay gözlerim. Min bitsine gittim küptenden, yoldaşım bularsan dedim durmuş küpkemede. Min bitsine izli bir yaratam, ismini güngelimden kinde yangratam. Min bitsine izli bir yaratam, ismini güngelimden kinde yangratam. Sokmaklar ikev atlagan, bәхетле буладыр җирдә сөю саклаган. Безнең барыр юлыбызды бәхет капласын, гашык ярлар безнең кебек парлы атласын. Мин бит сине изле bir яратам, исемеңне күңелемнән көндә яңратам. Мин бит сине изле bir яратам, исемеңне күңелемнән көндә яңратам. Tarmışlarına nurlu ite suyu segadet. İn kışlık his bu şikanda ihlas mehbet. Yarada bilgenler için tutturmuş raket. Min bitsine izli bir yaradan, isminle güngelimden günde yangradan. Min bitsine izli bir yaradan, isminle güngelimden günde yangradan. Min bitsine izli bir yaradan, isminle güngelimden günde yangradan. Min bitsine izli bir yaradan, isminle güngelimden günde yangradan. Киләсе баскычта җырлы гаилә Рәфинә Ганиуллина һәм Разил Камалов. Алар һәр нәрсәне уйлап эш итә. Мәсәлән, балалар өйдә телефонда күп утырмасын өчен, алар бергә урамда чана шуып, карда булса да аунап керәләр икән. Рәфинә иле урман эчендә саф һава сулап, чаңгыда да шуырга ярата. Әлеге гаиләнең сүзләренә сез дә колак салыгыз. Мөмкинчелек булганда урамга чыгып керегез. Тик хәзер түгел әлбәттә, чөнки хәзер Рәфинә белән Разилнең җырларын тыңлыйбыз. Зәңгәр күк чәчкәгә
Ошаттым күзләрең, Kulakta яңгырый, Ярату сүзләрең. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, Җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, Елларның агышын ашарга юрама, Кайт әйдә соң түгел сылама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, Җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, Елларның агышын ашарга юрама, Кайт әйдә әлегә соң түгел сылама. Кайт әйдә кайт, мәхәббәт ярына. Син дә кайт күңелем, гел сине сагына. Назлы җылыңны саклый бит кочагым, Дөрләти бергәләп мәхәббәт учагым. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, Җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, Елларның агышын ашарга юрама, Кайт әйдә соң түгел сылама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакыра, Җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, Елларның агышын ашарга юрама, Кайт әйдә соң түгел сылама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, Җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, Елларның агышын ашарга юрама, Кайт әйдә әлегә соң түгел сылама. Үзең теләгән социаль челтәргә языл. Эксклюзив яңалыкларны беренчеләрдән булып бел. Яңа чыккан тапшыруларны да карарга онытма. Музыкаль каймак хит парадының югары баскычына менеп җитәбез. Тагын бер резидентыбыз белән танышасы калды. Ул җиңүченең исемен берничә минуттан белербез. Ә хәзер барлык катнашучыларны искә алыйк. Югама, югалтма үзеңне, Кан саркып торса ярада. Син җиргә яшәргә килгәнсең, Алга бар, артыңа карама. Син мине алып китә, күзләремдә яшьләр кибә.
İsmini günlerimden günde yangratan. Hey! Мәхәббәт ярына кайтып чакырам, җилләргә ияреп барымны артыннан, елларның агышын ашарга юрама, кайт әйдә соң түгел сылама. Ял көннәрен авылда үткәрүдән дә яхшысы юктыр, ди җырчы Илнар Сәфиев. Спорт яратучы буларак, Илнар кыш көне урманнарда йөри, чаңгыда, тимер аякта да бик актив шулай икән. Әлеге җырчы музыкаль каймак хит парадында да бик җитез генә беренче урынга менеп җитә алды. Аны котлыйбыз һәм җырын сезнең игътибарга тәкъдим итәбез. Яшисілер килә шундый рәхәт, юктан гына җырлап ала күңел, бер кайчанда ишетмәгән моңны, җаным белән тоям җырлыйм бүген. Бу дөньяда син барлыгын белмәгәнмен, мәхәббәтне, бу бәхетне күрмәгәнмен. Кояш икән зәңгәр күктә сөлмәгән бит, сөюлда безнең җанга үрмәгән бит. Бу дөньяда син барлыгын белмәгәнмен, мәхәббәтне, бу бәхетне күрмәгәнмен. Кояш икән зәңгәр күктә сөлмәгән бит, сөюлда безнең җанга үрмәгән бит. Безнең юллар узак әле, җырланмаган җырлар җаным тулы. Яшиселәр килә шундый рәхәт, иңгә куеп гомрем буе. Бу дөньяда син барлыгын белмәгәнмен, мәхәббәтне, бу бәхетне күрмәгәнмен. Кояш икән зәңгәр күктә сөлмәгән бит, сөюлда безнең җанга үрмәгән бит. Бу дөньяда син барлыгын белмәгәнмен, мәхәббәтне, бу бәхетне күрмәгәнмен. Кояш икән зәңгәр күктә сөлмәгән бит, сөюлда безнең җанга үрмәгән бит. Бу дөньяда син барлыгын белмәгәнмен, мәхәббәтне, бу бәхетне күрмәгәнмен. Кояш икән зәңгәр күктә сөлмәгән бит, сөюлда безнең җанга үрмәгән бит. Бу дөньяда син барлыгын белмәгәнмен, мәхәббәтне, бу бәхетне күрмәгәнмен. Кояш икән зәңгәр күктә сөлмәгән бит, сөюлда безнең җанга үрмәгән бит, сөюлда безнең җанга үрмәгән бит. Шулай итеп, музыкаль каймак хит парадына бу атна нәтиҗәләрен ясадык. Җырлар тыңладык, клиплар карадык, җиңүчене билгеләдек. Тапшыруыбыз да ахырына якынлашты, дуслар. Кыш көнен бушка уздырмагыз дигән теләктә сезнең белән мин, Лилия Хайруллина, саубуллашам. Пока-пока.